Вассалату вассаламу аля набина Мухаммад, аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Әмма бәгъд. Барча мактау хәмд сәнәләр төрледән төрле ни'мәтләре белән безне шатландырып, сөендереп торган шушы аләмнәрнең идарәчесе, хуҗасы булган Алла субхану ва тааляны тиешле һәм түребездән чыккан салат шәрифләр дә безгә үрнәк булган, бу дөнья йөзенә рәхмәт өчен җибәрелгән, хәләл белән харамны аерырга өйрәткән пәйгамбәребезнең рухына, әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Алла субхану ва тааля барчабызның да тоткан уразаларын кабуллардан кылсын. Кемнәр инде ифтар мәҗлесләре кылдыра, аларның мәҗлесләрен шулай ук кабуллардан кылсын. Без инде үткән дәресләрдә шушы Аллаһы Тәгаләне зикер итү, истә тоту, аны мактау турында сөйләшә башлаган идек. Һәм әйттек, җәмәгать, менә зикернең дә иң бөек, иң хәерле төре ул да булса инде намаз уку, шулай бит. Менә без бит менә монда да җыелдык Аллаһы Тәгаләне зикер итергә дип, ягъни бер сәгать буе. Чөнки ни өчен намаз? Менә Аллаһы Тәгаләнең иң хәерле зикер төре. Чөнки монда рукук бар, монда сәҗдә бар. Аллаһы Тәгаләнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, адәм баласының Аллаһка иң якын вакыты ди ул сәҗдә вакытында. Һәм ул рукук сәҗдәдә дә без нишлибез? Субхана раббил азим дип рукукта әйтәбез. Иң бөек зат барча кимчелектән пак. Сәҗдәдә Субхана раббил әгълә, шулай ук иң бөеге, иң данлысы, ягъни Аллаһ Тәгалә барча кимчелектән пак дип, Аллаһ Тәгаләне барча кимчелектән паклыйбыз, аны данлыйбыз, аны мактыйбыз. Һәм җәмәгать икенче төре иң беренче намаз дидек, Аллаһны зикр итүнең иң өстене, һәм икенчесе шулай бит тел белән кылына торган һәм иң җиңеле ул да Коръән уку. Менә шушы бүгенге темабыз, шушы бүгенге дәресебез, вәгазебез диек, шушы Коръән турында булыр. Чөнки җәмәгать менә шушы ук таравихта да безнең нәрсә иң күп укыла? Коръән укыла, шулай бит? Җәмәгать, менә Рамазан ае аерылып тора ике нәрсә белән. Ураза тоту һәм күп итеп Коръән уку. Чөнки менә галимнәребез әйтәләр, Рамазан ае ул ураза тоту һәм Коръән укый торган ай дип. Менә галимнәр дә шушы ай керсә бөтен дәресләрен туктата торган булганнар һәм шөгыльләнә торган булганнар шушы тулы Коръән уку белән генә. Һәм менә аерылып тора, тагын бер кабатлыйм инде, таравихта күп итеп Коръән уку белән. Шуңа күрә менә кайбер мәчетләрдә дә нишлиләр? Коръән чыгалар, хатым кылалар. Шушы таравихта, ягъни Коръәнне башыннан алып ахырына хәтле укып чыгара. Фатиха сүрәсеннән алып, Бакара, Имран, Ниса, шулай бит? Һәм соңгы Рамазанның соңгы көннәрендә Нәс сүрәсе белән инде тамамлыйлар, хатым кылалар. Ни өчен? Чөнки Рамазан ае шушы Коръән укый торган ай. Вот. Менә бу Пәйгамбер саллаллаһу дә инде бер сөннәте булып торган. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтте Бакара сүрәсенең 185 аятында. Бу ай ди, шәһр Рамазан аллази унзиля фихил Коръән ди. Шушы мөбарәк Рамазан аенда ди, Коръән инде ди. Менә шушы Рамазан аенда Коръән иңгәнгә күрә безнең аерым әһәмият бирелергә тиеш нәрсәгә? Коръәнгә. Аны укуга, аны фикерләргә, аны ятларга. Һәм нәрсә өчен иңде ди? Һудәл линнаси ва бәйинати минәл һуда вәл фуркан ди. Ягъни туры юлны күрсәтүче, хидәятне ачык итеп бәян кылучы һәм дөресне ялганнан аеручы китап ди шушы Коръән. Әгәр дә без туры юлдан барасыбыз килә икән, төрле ялгыш фикерләргә э, кереп китәсебез килми икән, шулай бит, ягъни хаклык белән генә яшисебез килә икән, безгә шушы китапны өйрәнергә, укырга кирәк. Ә, кайбер вакытта тормышта сораулар туа бит инде, шулай бит, җавап белмибез. Менә монда да безгә Коръән ярдәм итә. Шундый теге бер кызык э, вакыйга булганы бар бит, бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Теге бер хәзрәт вагаз сөйләгән дә, менә Коръәндә бөтен сорауга җавап таба аласыз дигән. Бер кеше әйткән дә, менә минем дә ипи пешерәсем килә, ипи рецепты да бар мәллә анда ди. Әйе, бар ди. Һәм нәрсә? Аят китерә. Фәсәлү әһле зикри ин кунтум ла та'ламун ди. Белмәсәгез ди, белүчеләрдән сорагыз ди. Син белмисең икән, нәрсәнең булса рецептын шулай бит, син белүчеләрдән сора ди. Вот. Һәм җәмәгать чынлап та Коръәндә могҗизалы шундый аятлар инде бик күп. Хәтта менә аерым дәресләр дә бар бит инде, Коръән тәфсире дип атала. Менә диндә коры намаз укып кына ныгып үсеш була алмый. Диндә үсеш булсын өчен, диндә ныгыр өчен, тәкъвалыкны үстерер өчен нәрсә кирәк? Гыйлем кирәк, шулай бит? Нинди гыйлем? Файдалы гыйлем кирәк. Ә иң файдалы гыйлем, иң дөрес гыйлем кая ул? Ул да булса Коръәндә. Шуңа күрә җәмәгать, менә без әлхәмдулилла инде тырышабыз, Коръәнне укырга өйрәнәбез, дөрес әйтелешен өйрәнәбез, шулай бит хәрефләрне өйрәнәбез. Әмма җәмәгать бу гына җитми, безгә әле укыганыбызны аңлау да бик мөһим. Менә ким дигәндә нәрсәне без яттан беләбез? Фатиха сүрәсен беләбез бит инде, Кул Аллаһ Фәләк Нәсне ук беләбез, Кәүсәрне беләбез. Ким дигәндә безгә бер 3 4 5 тапкыр булса да аны тәрҗемәсен укып чыгарга кирәк. Һәм тәфсирен тыңлап чыгарга кирәк, яки тәфсир китапларын укырга кирәк. Нәрсә дип әйтә Аллаһы Тәгалә шушы сүрәдә? Чөнки җәмәгать менә Коръәнне галимнәр әйтәләр, өч төрле максат белән Аллаһы Тәгалә безгә иңдерде. Беренчесен без инде үтибез. Беренчесе гыйбадәт кылыр өчен. Коръән иңде, шушы Коръәнне укып, гыйбадәт кылыр өчен, әҗер савап туплар өчен. Изгелек җыер өчен. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Кем дә кем ди Коръәннән бер хәреф кенә укый икән ди, аңа бер изгелек язылыр ди. Шушы бер изгелеге ди унга тапкырланыр ди. То есть әлиф ләм мим өч хәреф әйттек, шулай бит? Әлиф өчен ун әҗер языла икән. Ләм әйттек, ун әҗер языла икән. Мим дип әйттек, ун әҗер языла. То есть әлиф ләм мим дип кенә әйттең, уже 30 әҗер. Чөнки бер хәрефенә ди, бер изгелек ди, бер изгелек унга тапкырланыр ди. То есть бер хәреф өчен Аллаһы Тәгалә яза икән 10 әҗер, 10 савап. Даже менә Фатиханы генә укып йөрисең күп тапкыр. Фатихада күпме хәреф бар? Һәрбер хәрефне унга тапкырлагыз, анда ялкынча ничә? 500дән артык изгелек була. Ә Рамазан ае нинди ай? Шушы изгелек җыеп кала торган ай, шулай бит? Рамазан ае ул нәрсә? Ул менә яз көнендә бакчаны бит инде нишләтәбез без? Сөрәбез, шулай бит? Һәм нишлибез? Кемдер бәрәңге утырта, кишер утырта, суган утырта, сарымсак утырта. Ни өчен? Ни өчен орлык чәчә ул? Ә? Көз көнендә ризык булсын өчен, шулай бит, кышны чыгыр өчен. Кыш көне чыгыр өчен нәрсә белән? Тулы корсак белән, ягъни ашап тукланыр өчен, шулай бит? Әгәр дә утыртмый икән инде, ашарга булмый. Ну, ярар, ха, бүгенге э, чорда инде, әлхәмдүлилләһ, кибетләр тулы, акчам булса, сатып алып була. Яки мисал итеп китерик фермерны, шулай бит? Әгәр дә ул язын шушы сезонны кулланып калмый икән, Ул нәрсә? Ач калачак, ягъни акча керем булмаячак, ул гаиләсен тукландыра алмаячак. Менә Рамазан ае да шундый сезон җәмәгать изгелекләр чәчеп кала торган вакыт. Изгелекләр орлыгы чәчә торган вакыт. Әгәр дә без шушы Рамазан аенда шушы савапларны күп итеп җыеп кала алмыйбыз икән, менә шушы фермермы, шушы ач калучы, керемсез калган кеше кебек без дә кыямәт көнендә нәрсә булачакбыз? Буш булачакбыз. Без хәсрәттә булачакбыз. Һәм монда безгә ярдәмгә килә нәрсә? Күп итеп Коръән уку. Белгән сүрәләрне булса да укып йөрү. Чөнки шушы әйткәнемчә бер хәреф өчен ун изгелек языла. Беренче максаты димәк нәрсә дидек? Гыйбадәт кылу. Икенче максаты җәмәгать фикерләү, уйлану, мәгънәләренә төшенү. Җәмәгать, әлхәмдулилла, менә хәрефләрне өйрәнәбез, шулай бит укыйбыз, ятлыйбыз дигәндәй. Но кызганычка каршы, аның мәгънәләрен белергә бик омтылмыйбыз. Ә бу бик зур кимчелек. Чөнки Коръәннең икенче хикмәте, максаты уйлану, фикерләү, мәгънәсенә төшенү. Аллаһы Тәгалә әйтә, Сад сүрәсенең 29 нчы аятында Китабун анзалнаху иләйкә мубаракун лиятадаббару аятихи ва лиятазаккара улул әлбаб ди. Без ди сезгә ди иңдердек ди мөбарәк китапны. Мөбарәк дигән сүз бәрәкәтле, бик күп бәрәкәтне үз эченә алган, бик күп файданы, бик күп кирәкле әйберләрне үзенә туплаган мөбарәк китапны без сезгә иңдердек ди. Ни өчен иңдердек ди? Лиятадаббару. Уйланыр өчен, фикер йөртер өчен, мәгънәләренә төшенер өчен. Кемнәргә ди шушы уйланыр өчен ди? Акыл ияләренә ди. Акыл ияләренә ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, уйланырга куша. Һәм карагыз, Мухаммад сүрәсенең 24 нче аятендә дә әйтә, «Әфәлә ятәдәббәрун әл-Куръан әм аля кулубихим әкфалуха» ди. Нишләп сез ди, шушы Коръәнне укып бер дә уйланмыйсыз ди. Бер дә фикерләмисез ди. Әллә сезнең күңелләрегездә, калебләрегездә йозак бар мәллә ди. Йозак. Нишләп сез бер дә уйланмыйсыз ди. Җәмәгать, Коръәннең менә икенче максаты әле нәрсә икән? Уйлану, фикерләү. Чөнки фикерләү, чөнки мәгънәсенә төшенмәсәң, уйланмасаң, фикерләмәсәң, аның белән бит яшәп булмый, шулай бит, гамәлгә аны ашырып булмый. Ә Коръәннең өченче максаты нәрсә? Шушы Коръән белән яшәү. Ягъни гамәлгә ашыру. Белдең икән, Аллаһ Тәгалә тыйды сине берәр гөнаһтан, мәсәлән, зина фахишлегеннән, все, син тыелырга тиешсең. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я юһаллазина аману ауфу бил уқуд". Эй, иман китерүчеләр, ди, килешүләрегезне, то есть соблюдайте договора, килешүләрегезне үтәгез, ди. Все, бу аятны үтәдең икән, син килешүне үтәргә тиешсең, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, син шуның белән яшәргә, гамәл кылырга тиешсең. Һәм икенче аятта мәсәлән әйтә, Бакара сүрәсендә, сез яхшы дип уйлаган әйбер сезгә ди, начар ди, сез начар дип уйлаган әйбер сезгә яхшы ди. Аһа, кайбер вакытта берәр изгелекне эшлисең килмәсә дә, син бу аятны күреп эшлисең, чөнки беләсең, син аны бик кирәк дип уйламасаң да, аның артында изгелек ята. Син кайбер ата вак кына, мәсәлән, мәчетне мәсәлән тәһарәтханәсендә сабын бетте ди шулай бит вроде вообще ничего 50 тәңкәлек әйбер сен әй бу инде савапмы инде дисең шулай бит әмма коръәнне укып фикерләгән кеше белә кем тузан бөртеге хәтлек кенә кечкенә генә изгелек эшләсә дә ул аны күрәчәк ди һәм бу кеше беркайчан да әй бу гына инде сабын гына инде әй бу инде бер лампочка гына инде әй бу инде туалетный бумага инде әй бу инде Ниндидер кечкенә генә эш дими, чөнки ул белә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, тузан бер хәтле кечкенә генә изгелек кылсаң да, син аны күрәчәксең ди. Һәм ул нишли? Эшлиячәк. Чөнки ул бу аятны укыган, ул аның мәгънәсен белгән, һәм ул нишли? Аның белән яшәргә тырыша. Шуңа күрә җәмәгать, Коръән ул коры уку гына түгел, дөрес итеп уку, укыганыңны аңларга тырышу, Әйе, тәрҗемәсен карыйсыңмы, хәзрәттән сорыйсыңмы, шалтыратып белешәсеңме, интернеттан карыйсыңмы, шулай бит. Һәм укыган, аңлаганнан соң аның белән нишләргә тырышу? Яшәргә тырышу. Ягъни гамәлгә ашыру. Әгәр дә укудан ни файда аның белән яшәмәсәң? Мәсәлән, бит инде кеше медицинский университет бетә, яки инженерный университет бетә, яки педагогический бетерә. Максат нәрсәдә? Просто укып чыгумы? Юк. Шушы укыганы белән укыту, эшләү, кешеләрне дәвалау, шулай бит, самолетлар проектировать итү, балаларны укыту, гыйлем бирү. Ягъни укыган гыйлемнән файда була, когда син аны кулланасың гына. Шуңа күрә җәмәгать менә бу вәгазьләр сөйләнелә. Шушы аятларның тәфсирен аңлатабыз. Нәрсә өчен? Просто тыңлап утырып ләззәт кенә алыр өченме яки йоклап утырыр өченме, йокы тәмле булсын өчен генәме? Юк, җәмәгать. Без аны аңларга тырышабыз. Шулай бит, мәгънәсенә төшенәбез, нәрсә өчен? Тормышта куллану өчен. Ә белдек икән зикернең шундый файдалы әйбер икәнен, шулай бит? Все, без зикер әйтеп йөрергә тиешбез инде. Белдек икән, Коръән уку Рамазан аенда иң кирәкле гамәл. Все, без тырышырга тиеш күбрәк Коръән укырга. Белдек икән, аның мәгънәсен дә белергә кирәк. Все, без Ногмани тәфсирен ачабызмы? Батулланыкын ачабызмы, шулай бит, башка тәфсирләрнеме, рус телендәгесен ачабызмы? Без инде шушы Э, яки э, ютубта безнең дәресләр бар бит, шулай бит, Фатиха сүрәсенең булсынмы, Кул хуалла фәләк нәрсә булсынмы, еш укыла торган сүрәләрнең шуларның тәфсирләрен тыңлыйбызмы? Ягъни нишләү, мәгънәсенә төшерү һәм инде шуның белән яшәргә тырышу. Һәм җәмәгать карагыз, менә һәр кеше бит инде беләсе килә, ни дәрәҗәдә ул Аллаһы Тәгаләне ярата, шулай бит? Менә без әйтәбез, мин Аллаһны яратам. Тормыш бирде миңа, һавасын бирә, шулай бит, әлхәмдүлилләһ, әти-әнием исән-сау, балам бар, әнием бар, анда әлхәмдүлилләһ, йортым бар, машинам бар, теге акчам бар, ашарга ризыгым бар, шуның өчен ничек инде мин Аллаһны яратмыйм? Шулай бит? Ягъни һәрбер кеше әйтә, мин Аллаһны яратам дип. Әмма Аллаһны ни дәрәҗәдә яратабыз, каян белә алабыз? Карагыз, Абдулла ибн Масуд әйтә, сахаба, Коръәнне иң яхшы, камил рәвештә белгән Абдулла ибн Масуд әйтә. Э, бу Абдулла ибн Әхмәднең Сунна дигән, Сөннәт дигән китабында килә. Мән кана юхиббу ан я'лам анна юхиббуллаһ азза ва җал фалья'риду нафсаху аля аль-Куръан ди. Фәин әхәббә аль-Куръан фәһу юхиббуллаһ азза ва җал. Иннама аль-Куръану калямуллаһ азза ва җал. Карагыз ди. Кем дә кем ди, Аллаһның дин дәрәҗәдә яратуын беләсе килсә ди, ул ди Коръәнгә мөнәсәбәтен карасын ди. Коръән белән нинди муамәлә кыла? Әгәр дә ди Коръәнне ярата икән ди, аны тыңларга, шулай бит, аны укырга, аның тәфсирләрен карарга, мәгънәсенә төшенергә белсен ди, ул Аллаһны ярата ди. Чөнки ди, ул ди, Коръән ди Аллаһы Тәгаләнең сүзләре ди. Һәм ди шушы Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен кем ярата икән ди. Шулай бит. Менә җәмәгать безнең шундый проблема инде. Коръәнне бер сәгать тыңлап тора алмыйбыз без, шулай бит. 3 сәгать концертта утыра можем без. Вот. Армыйбыз да, йокы да килми, шулай бит. Вот. Әмма Аллаһның безгә ризык бирүче, һава бирүче, шулай бит. Аллаһның сүзен инде без бер сәгать тыңларга инде без жалкауланабыз, йокы килә башлый, кайтасы килә, телефонга керәсе килә, телевизор кабызасы килә, шулай бит. Буш сүз сөйләшәсе килә. Менә теге бер галимнең сүзе искә төшеп китте миңа. Теге безнең дә күңелләребез дә пак чиста булса да, без дә Коръәнне тыңлап туя алмас идек ди. Менә күңелләребез пычрак булганга күрә ди, безгә Коръәннән тыш башка нәрсәләр кирәк инде ди. Шулай бит? Менә җәмәгать, безнең бәла дә шунда. Әгәр дә безнең күңелләр чиста, пак булса, без һәр вакытта да Коръәнне укып, тыңлап торасы килер. Бигрәк тә шушы Рамазан аенда җәмәгать. Безгә менә бигрәк тә әһәмият бирергә кирәк нәрсәгә шушы Коръәнгә. Чөнки Коръән иң хәерле зикер. Шулай бит. Һәм шушы айда да әле ул Пәйгамбәр саллаллаху сөннәтенә, менә Бухари җыентыгында килә, ич Пәйгамбәр саллаллаху Ибн Аббастан бу хадис килә. Пәйгамбәр саллаллаху ди, бик юмарт кеше иде ди. Әмма аның ди юмартлыгы тагын да арта иде, кайчан ди? Рамазан аенда ди. Һәм һәр кичне ди, күлле ләйләтин ди, мин Рамазан ди, Рамазан аеның һәр төнендә ди, Җибриил фәрештә килеп ди, Пәйгамбәр саллаллаху ди, Коръәнне өйрәтә ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху дә Коръәнне өйрәнә иде. Һәм сөннәт булып тора бит инде, шушы Рамазан аенда Коръәнне бер тапкыр укып чыгу, башыннан алып ахырына хәтле. Вот. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху әле ул сөннәте дә булып тора җәмәгать. Ә кем Пәйгамбәр саллаллаху сөннәтен үти, ул инде нәрсә, һичшиксез әҗерле була, иң хәерле гамәлләрдән була. Шуңа күрә җәмәгать Коръән ул иң хәерле, иң дөрес, иң файдалы, иң фазыйләтле сүзләрнең берсе. Шуңа күрә шушы Уразабызны тагын да шушы Аллаһның иң хәерле сүзләрен укып, тагын да камилләштерәбез икән, шулай бит, тагын да дәрәҗәсен үстерәбез икән, һичшиксез бу иң файдалы Рамазан айларының берсе булачак. Һәм җәмәгать, әйткәнемчә, коры гына сүз булмасын, укыганыбызны бер бит Коръән укыдык икән, укыйк бер бит тәрҗемәсен дә. Аңламадык икән, сорыйк, нәрсә чакыра. Һәм укыганнан соң тырышык инде нишләргә? Гамәлдә кулланырга. Гыйбрәтле кыйссалар бар анда. Шулай бит пәйгамбәрләр арасыннан булсынмы, Лукман хакимнең булсынмы, башка э, кавемнәрнең булсынмы, шушы кыйссалардан үзебезгә гыйбрәт алыйк, вәгазь алыйк. Әйе, үрнәк алыйк шулардан. Һәм шундагы әмерләрне инде үтәргә дә тырышыйк. Алла субхана ва тәгалә барчабызга да тәүфик һидәят бирсен, шушы иң хәерле мөбарәк китапны укырга, уйланырга, фикер йөртергә һәм инде шуның белән яшәргә дә, иң авыры шулай бит гамәл кылырга да Аллаһы Тәгалә безгә җиңеллек бирсен ие, тәүфигын бирсен ие. Шушы Рамазан аен файдалы итеп үткәрергә Алла субхана ва тәгалә ныклы иман, Һәм бик көчле тәкъвалык насыйп итсен. Субханакалла бихамдик ашһаду ан ла ва астагфирука ва атубу иләйк.